саласым килә. Ай, җырларыңны синең көйләр өчен бер кошчыгың буласым килә, буласым килә. Юлчыларын җирнең сыйлар өчен чишмәңе булып туласым килә. Буласым Нет, килә. нет. Да, да, я приглашенный. Рамиля да приглашал. Я потом, если что, у вас видео попрошу, ладно? Ладно. Телефон, память исчезла. Хөрмәтле дуслар, А, мин ладно. экзамен тоттым. Нинди экзамен дисәгез, Габдулла Тукайның әйткәне буенча бер шәкерт шундый матур итеп җырлады, авызына калын кәгазь генә сыярлык дип. Менә шушы, шушылай җырлавым минем бөтен дөньядагы итальян, рус вокалларының камилләшкәне. Шушыны белеп безнең Татарстан, Башкортстан, татар-башкорт халкының йөзе һәм теләге итеп, киләчәктә дә бөтен дөньяның халык дуслыгын ныгыта торган моңыбыз белән яшәсәк, бер иң изге милләтләр булабыз без. Бергә булыйк, чөнки җан тәнне корылыш белән, корал белән әсир итеп булмый. Тәнне әсир итәргә мөмкин, җанны түгел, ә җанны. Кешенең йөрәгеннән чыккан ягымлы аваз, сөю хисе, теләкләр белән туган хистән дөньяның иминлеге шулай булырга тиеш.